Спид картая. Бүгін Түбән Камада ВИЧ белән ауыручылар саны 441 кешене тәшкил итә. Түбән Камада атна саен спид белән ауыручы 5-кә якын очрак ачыклана. Катеры табылган. Түбән Камада Альберт Закировны эзләү дәвам итә. Йылмайта да, уйлата да. Ул күп еллар буе шимберләшмәсендә эшләгән. Шәһәр музейендә Александр Вахтеров күргәзмәсе ачылды. НТР каналында яңалыклар программасы студиода Рустам Асадуллин. Хәерле кич. Түбән Камада атна сайын ВИЧ белән авыручыларның яңа очраклары теркәлә. Табиблар моның сәбәбен гади гигиена кагыйдәләрен үтәмәүдә һәм СПИД турында онытып җибәрүдә күрә. Берничә ел элек ВИЧ белән авыручыларның иң олы яше 39 булса, хәзер ВИЧ картайды, ди табиблар. Теманы Раушания Сибатова дәвам итә. Бүген Түбән Камада ВИЧ белән ауыручылар саны 441 кешене тәшкил итә. Табиблар белдерүенчә, ауыручылар арасында өлкән буын вәкилләре дә бар. Әлеге саннар республика шәһәрләре белән чагыштырганда түбән. ВИЧ белән ауыручыларның күпчелеге Бөгелмә, Әлмәт, Линнагор шәһәрләрендә яши. ВИЧ белән күбесенчә наркоманнар авырый, ди табиблар. Тик инфекцияны һәр кем йоктыра ала. Это парентеральный путь передачи, это через кровь, во время инъекций, во время любых манипуляций. Это тот же маникюр, педикюр, это посещение каких-то несанкционированных салонов, это тату, когда мы не знаем, как обрабатываются инструменты. Матурлық салонына барып, вирусны йоқтыру шырақлары сирек. Тек шулай да тырнақларығызны тәртипке китерерге, яки тату ясатырға барғанда ұстаның стерил инструментлар қолануында инаныңыз. Әйтерге керек, ВИЧ дәуаланмай тұрған ауру. Бұл кешілер ғұмыр бойы мақсус терапия узарға мәжбүр. Алар ғади тұрмыш алып баралар, хәтта бала да табалар. Әлге Түбән Камада ВИЧ белән аурушы балалар юқ. Бу Түбән Камының СПИД лабораториясы. Пробиркалардагы соры сыйыкча кан плазмасы. Илхамия Фәхретдинова биредә лаборант булып эшли. Хатын-кыз көн саен ВИЧ инфекцияны ачыкларга ярдәм итүче 400 анализ ясый. ВИЧ инфекцияга анализлар бирәбез. ВИЧ инфекция һәр көндә анализлар ачыкланып тормаса да, атнасына да, аена да беренче кеше яңа кешеләр чыгып тора инде. СПИДны ачыкларга ярдәм итүче анализны елга бер тапкыр тапшыралар. Процедураны шәһәрнең һәрбер поликлиникасында бушлай башкаралар. Рушния Сибатова, Максим Лепин, НТР яңалыклары. Тиешсез урында юл аша чыгып, машина күпшәге астына эләгә. 6 октябрьдә кичке 6-лар тирәсендә Бакый урманчы урамында Kia Rio автомобиле йөртүчесе җәяүленне таптата. 55 яшьлек ират җәяүлеләр өчен билгеләнмәгән урында юл аша чыга торган була. Юл транспорт хәлакәте нәтиҗәсендә зыян күрүче баш мие тетрәнүе, умыртка баганасы имгәнүе белән хастаханәгә озатыла. Альберт Закиров катеры табыла. Исегезгә төшерәм, 46 яшьлек Түбән Камада август урталарында коткару станциясеннән йөзеп китә. Шуннан бирле хәбәрсез югала. Туганнары, дуслары әйләнән тирәнне бер тапкыр гына тикшереп чыкмыйлар. Тик нәтиҗәсез. Узган атна ахырында Чистай районы тирәсендә Альберт Закировның катерына топ булалар. Вакыйга урынына полиция хезмәткәрләре чыга. Алар белдергәнчә, көймә җил белән ярга чыккан. Эзләү эшләре дәвам итә. Билгеле бер мәгълүмат белүчеләргә 02 телефон номерына шалтырату сорала. Халыкара йылмаю көненә бүләк. Түбән Кама шәһәр музейендә Владислав Вахтеровның иҗат эшләренә багышланган күргәзмә эшли башлады. Сәнгат әсәрләре тематика башкару ысулы буенча төрледән төрле. Балчыктан, агачтан һәм тимер томырдан ясалган төрле фигуралар. Аларның барысы да көндәлек тормыштан алынып, юмор хисе белән сугарылган. Күргәзмә белән безнең төшерү төркеме дә танышты.
Тамашачы игътибарына 78 иҗат эше тәкъдим ителә. Булары балчыктан ясалган фигуралар. Күргәзмә авторы агач ботакларыннан да сәнгать әсәрләре тудырган. Гаҗәп тә түгел, Владислав Вахтеров илһам чыганагын табигатьтән ала. Этой жизни мы жили возле гастронома «Колос», и вот там вот такие вот сценки частенько наблюдались. Вот этот товарищ вот сидит, видите, уже дошел до черты, а этот еще веселый, вот он, видите, он, у него все впереди еще. А вот тот вот, такой хитрый, он себе наливает и слегка так это отвернулся, чтобы другие не видели. Сәнгать әсәрләре тематика, башкару ысулы буенча төрледән төрле булса да, иҗат юнәлеше бер – юмор, сатира. Шуңа да күргәзмә Халыкара Йылмаю көнендә ачыла. Ул күп еллар буе Шимберләшмәсендә эшләгән. Аның хәтта әйтеп китсәк, 1972 елдан бирле 2000 елга кадәр. 2000 елда ул лаеклы ялга чыга. Владислав Вахтеров нинди дә булса көтелгән могҗиза тудырып, үзенә һәм башкаларга бәйрәм ясарга ярата. Берничә тапкыр республика һәм шәһәр күләм иҗат күргәзмәләрендә дә катнаша. Бик рәхмәт шушылай. Шушылай выставка ясаганнар өчен. Бик әйбәт. Күргәзмә шәһәр музейында 10 октябрьга кадәр эшләячәк. Көзнең моңсу көннәрендә кәйфегезне күтәрәсегез килсә, Владислав Вахтеровның күргәзмәсен килеп карагыз. Гөлия Нигматуллина, Наталья Лушникова, Рафаил Ракипов, НТР яңалыклары. Өлкәннәр 10 көнлеге дәвам итә. Әйтергә кирәк, Түбән Кама пенсионерлары актив тормыш рәвеше алып бара. Алар үз клубларын, ансамбльләрен булдыралар. Шулай ук шәһәрдә 3-нче буын университеты эшләп килә. Теләкләре булган актив пенсионерлар анда студент булып, хокук белеме, психология, ландшафт дизайны, сәләмәтлек яшәү рәвеше, чит телләр, компьютер технологияләре һәм иҗат факультетларында белем алдылар. Бу хакта тулырак Татарстан пенсионерлар оешмасының Түбән Кама бүлеге җитәкчесе, шәһәр һәм район ветераннар советы әгъзасы Лилия Ахьяддинова сөйләр. Исәнсез, Лилия ханым. Хәйрле кич. Иң элек оешма эшчәнлеге белән таныштырсагыз иде. Безнең оешма 2007 елдан бирле тәшкил итә. Төп максатыбыз өлкән кешеләрне берләштерергә, аларга әз генә булса да ярдәм итәргә, алар белән бергә эшләргә, бергә тормыш итәргә. Иң төп максатыбыз шул. Менә аның өчен без күп кенә чаралар уздырдык. Күп кенә клублар оештырдык. Мәсәлән, менә безнең хәзер бик матур клубыбыз бар. Берегиня дигән клуб ишеткәнсездер. Күптән түгел генә без аның 10 еллык юбилеен уздырдык. Анда бик яратып йөриләр өлкәннәребез. Менә бер генә мисал китерәм. Килгән иде бер ханым шул клубка. Жылый да жылый. Без аптыраштык. Ну, ул ирен югалткан, балаларының да бик әле нәрсә түгел ди тормышы. Менә гел югалып калган. Хәзер ул безнең иң актив агзабыз. Жырлый да, бии дә, ул шигә дә, бәйли дә. Менә шундыйлар күбрәк булсын өчен без эшлибез. Оешманың төп максаты нинди? Һәм ярдәм итәсезме? Ярдәм итү. Өлкәннәргә ярдәм бик кирәк хәзер. Үзегез беләсез. Менә мәсәлән, бик безнең хәзер фәкыйр дигән сүзне бик яратмыйм мин. Ну шулай да авыр тормыш итә торган өлкәннәребез бар. Ялгызлар бар. Менә аларга ярдәм итәбез. Менә мәсәлән, безнең компьютер өйрәндек компьютерга. Ул безгә бик күп ярдәм итә. Чөнки менә бүгенге көнне врачка язылырга, квартплата түләргә безгә ул ярдәм итә. Менә безнең ярдәмебез шул. Аннан соң без менә ялгыз ветераннарыбызны, ялгыз өлкәннәребезне үзебезнең опекага алабыз. Аларны чакырабыз менә уздырган чараларыбызга. Былай ярдәм итәбез, табабыз спонсорлар, чөнки менә андый эш бүген кирәк.
Тагын менә соңгы сорауыбыз. Шәһәрдә 3-нче буын университеты эшләп килә. Сез анда катнашасызмы? Әлбәттә, катнашабыз. Чөнки менә хәзер без менә җыябыз заявлениеләр дибез инде. Гаризалар җыябыз өлкәннәрдән. Ул 3-нче буын университеты башланган иде безнең 4 ел элек. Бер факультеттан, без менә компьютерный грамотность дигән факультет бар иде, и шунда йөри башладык. Хәзер безнең 8 факультет. Телләр өйрәнергә була, татар теле, инглиз теле, философия факультеты бар. Аннан соң безнең бакчачылар бик күп. Ландшафтный дизайн дигән факультетыбыз бар. Бик яратып йөриләр анда өлкән кешеләр. Аннан соң төрле творческий факультетлар дибез инде. Хореография, хоровое пение. Аннан соң здоровье, группы здоровья дебезен, факультет здоровья, менә кешеләр сәләмәтлек саклау өчен йөриләр шул факультетка. Байтак кына кеше, берничә точкада. Беләсезме, менә ул бит түләүсез, ул уку түләүсез. Беркем дә аңа нитми. Хәтта безнең укытучыларыбыз да түләүсез эшлиләр, на общественных началах. Вот. Менә ул дорогого стоит. Чөнки хәзер менә түләүсез эшләү бик сирәк. Ә кеше эшли, бик яратып эшли. Шуңа күрә менә 9-нче октябрьдә безнең беренче тантаналы ачылыш ул университетның. Ул була педагогия колледжында. Әйе, сәгать 2-дә без барлык өлкәннәрне, язылган өлкәннәрне чакырабыз. Лилия ханым, сезгә бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Үзегезгә рәхмәт чакырган өчен. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Бүген безнең студиядә кунакта Татарстан пенсионерлар оешмасының Түбән Кама бүлеге җитәкчесе, шәһәр һәм район ветераннар советы әгъзасы Лилия Ахьяддинова булды. Ә хәзер Татар дөньясы рубрикасы белән танышырга вакыт. Ул Татарстанда һәм чит илләрдә гомер итүче милләттәшләр тормышындагы мөһим вакыйгалар белән таныштыра. Туфан Миңнуллин исемендәге Түбән Кама Татар дәүләт драма театры тиздән 26-нчы сезонын ача. Ул 16 октябрь көнне Туфан Миңнуллинның туына 80 ел тулуга багышланган "Кайда икән алар" исемле кичә белән башланып китәчәк. Чарага республикабызның җитәкчеләре, әдәбият һәм сәнгать әһелләре килүе көтелә. Шунда ук Туфан Миңнуллинга багышланган бюст ачылачак. Ә инде 25 октябрь көнне артистлар тамашачыларына Шыңгыс Айтматовның "Онам кыры" әсәре буенча куылган спектакльнең премьерасын карарга чакыра. Мәскәүнең Умарта исемле телләр мәктәбендә яңа уку елы башлана. Ул Россия башкаласының татар мәдәни үзәге нигезендә эшләп килә. Мәктәпнә 13 еллык тәҗрибәсе булган филология фәннәре кандидаты Лилияна Сафина җитәкли. Аның белдерүенчә, татар телен өйрәнүчеләр саны елдан-ел арта. 11 ел эчендә биредә 500-дән артык кеше белем алган. Әйтергә кирәк, Умартада татар телен тиешле дәрәҗәдә белмәүчеләр шөгыльләнә. Татар милләте вәкиле белән гаилә корырга теләүчеләр дә биредә еш кунак икән. Бүгенгә менә шулар. Мин Рөстәм Асадуллин сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саулашам. Кичләрегез хәерле үтсен. Татарстан синоптиклары фаразлауынча, иртәгә 8 октябрь көне Түбән Камада көн болытлы булачак. Кар явуы көтелә. Көндез температура 2 градус җылы булса, төнлә 1 градус суык булачак. Атмосфера басымы Төркемеш баганасының 738 мм тәшкил итә. Аны чагыштырмача дымлылыгы 70%. Җил төнья көн батыштан секундына 7 метрга кадәр. We'll be right back.